Адәм балаларын һәм җеннәрне үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә дөньяга бар иткән, чиксез хөрмәткә һәм мактауга лаеклы булган Аллаһ Субханаһу вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән мактауларыбыз, хәмд-сәнәләребез булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә, сөекле юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, безгә дөрес юлны, хак юлны күрсәтеп калдырган пәйгамбәребезгә чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы җомгаларыбызны, укыган гаетләребезне, чалган корбаннарыбызны, әйткән тәкбирләребезне, зикерләребезне, шушы изге гамәлләребезне кабуллардан кылып, үзе вәгъдә иткән әҗер һәм савапларга ирешүләрне насыйп кылса иде. Җәмәгать безнең иң хәерле, безнең өчен иң кирәкле булган дуслар, иң хәерле булган иптәшләр ул безнең кылган изге гамәлләребез. Безне кабергә куйганнан соң, әйе, безне дип әйтәм, безне кабергә куйганнан соң, безне ярата торган бөтен кешеләр кайтып китәләр. Ятбагул мәййитә сәләсә. Мәеткә өч әйбер иярә, ди. Гаиләсе, малы, гамәлләре. Икесе кире кайтып китәләр. Ни кадәрле сине яратсалар да, гаиләң синең белән каласылары килми. Малың да кайта, ягъни бу дөньяда кала. Безнең белән кала торган гамәлләр генә була, җәмәгать. Безнең ястыгыбыз, безнең түшәгебез, урысча әйткәндә, уют булдыра торган, күтәренке кәеф булдыра торган ул җәмәгать безнең гамәл. Менә өйгә кайтып кергәч, өйнең әгәр дә матурлыгы, аның пөхтәлеге, чисталыгы, җиһазлары безне сөендерсә, кабердә адәм баласы менә шушы кылган гамәлләре белән сөенәчәк. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ла такуну кәлләзина насуллаһ." Эй мөэминнәр, эй ышанучылар! Аллаһыны оныткан кешеләр кебек булмагыз, ди. Алар кебек булмагыз. Аллаһ Тәгаләне күп зикер итегез. Үзегезнең запасларыгызны мөмкин кадәр күбрәк туплагыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ла такуну каллазина насуллаһ. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләне онытсагыз, ди, ә Аллаһ Тәгаләне оныту нәрсә ул? Мин Аллаһ Тәгаләне күңелемдә тотам, бер дә онытмыйм дигән сүз түгел. Аллаһны оныткан кеше, аның әмерләренә буйсынмаган, тыйганнарыннан тыелмаган кеше, Аллаһны калдырган кеше була. Аллаһ Тәгалә дә әйтә, мин аларны онытырмын, ди. Нәсуллаһа фәнәсияһум. Алар Аллаһны оныттылар, Аллаһ аларны онытты, ди. Ә Аллаһ Тәгалә бер нәрсәне дә онытмый. Андый сыйфат хас түгел Аллаһ Тәгаләгә. Онытыр дигән сүз калдырыр дигән сүз. Ярдәмсез калдыра Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне. Әгәр дә сез, ди, гамәлсез яшәсәгез, ди, фәәнсәһум әнфусәһум, ул кешеләрнең үзләрен оныттырыр. Әгәр дә кешеләр Аллаһыны онытып изге гамәлләрне кылмыйча яшәсәләр, ди, Аллаһ Тәгалә аларның үзләрен оныттырыр, ди. Нәрсә дигән сүз ул, үзләрен оныттырыр? Үзләрен үзләре онытып, дөньяга гына бирелеп, изге гамәл кылырга вакыт тапмаслар. Нәкъ шулай дип әйтәләр, вакыт юк дип. Вакыт тапмаслар, Җир җимереп йөгерерләр, чабырлар, ләкин вакыт тапмаслар гыйбадәткә. Үзләрен үзләре оныт, онытырлар, ди Аллаһ Тәгалә. Мин аларны оныттырырмын үзләрен. Нәрсә дигән сүз? Үзләренә хәерле булган изге гамәлләрне кылудан үзләрен үзләре онытырлар, ди. Һәм үлем фәрештәсе килеп, кулларын сузып, җаныңны чыгара башлаган вакытта менә шушы вакытта гына исләренә төшә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла такуну каллазина насуллаһ". Оныта күрмәгез, оныткан кешеләр кебек булмагыз ди. Бу мөселманнарга әйтә, оныткан кешеләр кебек булмагыз. Күп зикер итегез. Чөнки Аллаһны зикер итү ул тәннең җаны. Ул чикләвекнең эчендәге чикләвеге. Ул, җәмәгать, буш чикләвек түгел. Карыйсың чикләвеккә, шундый матур. Ватып җибәрәсең дә, эче буш. Менә шундый булмагыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Улаика хумул фасикун. Менә бозык кешеләр алар кемнәр ди? Гамәлсез яшәгән кешеләр. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр дә ди идә вудигал мәйиту фи кабрихи, әгәр дә мәет каберенә куелса, кабергә куелды. Үзен инде хәзер күмеп, өстенә туфраклар ташлап, дога кылып киткән кешеләрнең аяк тавышларын ишетә ди. Дөньядагы кешеләрнең колаклары белән ишеткән сыман түгел, әлбәттә. Ишетеп калыр, ди. Һәм шушы вакытта бит инде беләсез, янына төшәчәк фәрештәләр. Газап фәрештәләре дә килә. Бу сахих хадисләрдә җәмәгать. Сорау бирәләр, өч сорау. Һәм менә шушы вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Сахих ибн Мәҗә хадисләр җыентыгында килгән сахих булган хадистә Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Фәрештәләр килгән вакытта намазы баш очында булыр ди. Намазы баш очында, иң кирәкле урында җәмәгать. Чөнки башсыз яшәп булмый. Һәм башта кирәкле әгъзалар күз, колак, тел. Баш очында, намаз баш очында. Ураза уң ягында ди. Зәкәт сул ягында, зәкәт садакасы. Ә калган бөтен изге гамәлләре, күршеләре белән яхшы тору, туганнары белән йөрешү, ярдәм итү, садакалар бирү, нәфел садакалары бирү һәм башка чалган корбаннары һәм башкалар бөтенесе дә аяк очында. Фәрештәләр килгән вакытта, иң беренче баш очыннан килгән вакытта намазга Аллаһ Тәгалә әйттерә. Намаз әйтә, минем яктан сиңа юл юк. Уң яктан киләләр. Ураза әйтә, минем яктан сиңа юл юк. Юк ход. Вход юк. Газап була алмый. Зәкәт ягыннан киләләр, зәкәт садакаларын түләгән, зәкәтләрне, гошерләрне түләгән. Сезгә минем яктан юл юк. Изге гамәлләре аяк очында һәм аяк очыннан да килә алмыйлар, җәмәгать. Менә иң күркәм, иң яхшы иптәшләр үзебез белән алып китә торган. Ул безнең менә нәкъ шушы гамәлләр. Аллаһ Тәгалә юкка гына әйтми, "Вагъмалу салихан". Кылыгыз изге гамәлләрне ди. Булдыра алган хәтле изге гамәлләрне кылыгыз. Берсе дә Аллаһ Тәгаләгә түгел. Бөтенесе үзебезгә. Бөтен гамәл субханаллаһ дип әйтүең бөтенесе безгә. Аллаһу әкбәр, әлхәмдүлилләһ, әйткән тәкбирләребез, бөтенесе, биргән садакалар, берсе дә кешегә түгел, үзебезгә җәмәгать. Мәетләр әйтә алмыйлар субханаллаһ дип. Мәетләр әйтә алмыйлар тәкбир. Без әйтә алабыз. Җомга намазын укып киткәннән соң да Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Таралыгыз. Өйләрегезгә, кем кырга, фермерлар, кем көтүче көтүгә, кем нинди эш эшли, шушы эшләргә таралыгыз ди. Җомга көнне эшләмәгез дими. Җомга көнне эшләмәгез димәгән. Фанташиру фил арды. Вәбтәгу мин фадлилләһ. Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләреннән файдаланыгыз, алыгыз ди. Тик торыгыз, китереп биргәнне көтеп утырыгыз дими. Эшләгез, хәрәкәт итегез ди, аннары соң әйтә, Вәзкуруллаһа кәсиран. Аллаһ Тәгаләне күп зикер итегез, ләгалләкум туфлихун. Бәлки сезгә Аллаһ Тәгаләнең ди, нәрсә рәхмәте булыр ди. Котылырсыз ди шушы вакытта ди. Күп Аллаһны зикер итәргә кирәк. Субханаллах. Әлхәмдүлилләһ. Аллаһу әкбәр. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ. Аллаһ Тәгаләне иң зур зикер итү ул намаз. Ва ла зикруллаһи әкбәр. Ул Аллаһны зикер итүнең иң зурысы ди. Кайбер кешеләр намаз дигәч, Бик әллә ни исләре китми. Намаз иң зур әйбер. Намаздан башка юк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм икенче хәдистә әйтә. Шулай ук сахих, хәсән, яхшы булган хәдистә Әгәр дә мәет, ди, каберенә куелса, ди, янына төшә торган фәрештәләрне күргәч, шушы сорауларга җавап биргәч, мөэмин, ышанучы мөэмин, Аллаһ Тәгалә күрсәтә аның күзенә әйтерсең лә кояш батып барган кебек. Кояш батып бара. Әле батмаган, ләкин батып бара. Шул вакытта җәмәгать шушы мөэмин әйтә. Фәрештәләргә. Дәгуни усалли. Калдырыгыз әле мине. Намаз укыйм. Намаз укымаган, ягъни икенде намазы узып бара. Икенде намазын укыйм әле, дип әйтә икән. Сорый, фәрештәләрдән сорый. Укыйм әле икенде намазын. Күрәсез, җәмәгать, нинди кешенең, мөэмин кешенең калебе намаз белән бәйле һәрвакытта. Үзен дөньяда дип уйлый. Әле бу барзахта дип уйламый, кабердә дип уйламый. Калдырыгыз әле мине, укыйм әле намаз дигәч, фәрештәләр анарга әйтәләр, йокла. Йокы бирәләр. Һәм шушы каберендә үзенең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнчә, җәннәттәге урынын күреп, шатланып, шушында йокыга китә. Һәм анарга иртәләрен дә, һәм кичләрен дә үзенең җәннәттәге урынын күрсәтәләр җәмәгать. Кабергә күмелгәч эш бетмәде. Әле монда җәмәгать башлана, нинди гамәлләр, нинди вакыйгалар. Шуңа күрә үзебез белән алып килә торган яктылык, җылылык, йомшаклык, шушындагы шушындый матур җиһазлар белән җиһазландырылган өйдә рәхәтләнеп утырган сыман, әгәр дә кабердә рәхәтлекне сизәсең килә икән, ә бит ул киләчәк. Безнең ул җәмәгать изге гамәлләребез. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы әйткән хадисләр белән бөтенебезгә дә вәгазьләнеп, үзебезнең ята торган урыннарыбызга алдан менә бу дөньяда һәр көннең кадерен белеп, әзерләнеп, изге гамәлләрне күбрәк кылып, Яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фатазавваду фа инна хайра зади ат-таква". Туплагыз. Туплагыз үзегезнең запасларыгызны ди. Туплагыз үзегезнең запасларыгызны. Иң хәерле запас ул ди тәкъвалык ди. Тәкъвалык. Тәкъва булган кеше Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үти. Йөрергә тырыша күбрәк җәмәгать намазларына. Йөрергә тырыша күбрәк зикер тәсбих әйтергә. Бирергә тырыша Аллаһы Тәгалә юлында садакалар. Барырга тырыша кече хаҗларга, барырга тырыша олы хаҗга, ниятләп тора. Корбан чала. Изге гамәлләрнең нинди изге гамәл бар? Менә кеше саран булган комсыз кеше каян нәрсә эләктерим икән дип йөри дөньяда. Чыннан да шушылай бит инде, саран, каян ничек эләктерим икән дип йөри ул кеше. Комсыз. Мөселман кеше үзенең менә шушы җәмәгать тормышында нинди изге гамәл кылыйм икән? Шушы гамәл минеке булырга тиеш дип әйтеп йөрергә тиеш. Кайбер кешеләр җәмәгать рәхмәт әйтәләр. Хәзрәт, менә нәк менә миңа мөрәҗәгать иткән өчен рәхмәт сиңа. Ярый әле бүтән кешедән сорамагансың шушы ярдәмне дип әйтәләр. Ягъни миңа юл күрсәткәнсең. Менә бу минем өчен изге гамәл. Мине сайлагансың. Сиңа үзеңә рәхмәт, Аллаһның рәхмәте булсын. Чөнки миңа эләкте бит бу бәхет дип әйтәләр. Менә җәмәгать бу тәкъвалык. Менә бу изге гамәл. Менә бу безнең белән алып китә торган безнең иптәшләр, безнең якын дусларыбыз, безнең безгә шәфәгать кыла торган, безне яклый торган гамәлләр. Ягъни безне беркем дә сакламый, беркем дә якламый Аллаһдан башка. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен кылган изге гамәлләребездән кала. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле изге гомерләр насыйп итсә иде. Чалган корбаннарыбызны, кылган барча изге гамәлләребезне кабул кылып, үзенә якынайтса иде. Һәм кыямәт көннәрендә вәгъдә кылган җәннәтләрендә бергәләшеп шушылай утырганыбыз шикелле, бергәләшеп җыелашканыбыз шикелле, Фирдәүс җәннәтләрендә очрашып мәңгегә калуларны Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә үзе насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. Әс-самигуд дуа.